Кабат электрон почтабызга Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылыннан котлау хаты килде. Якташыбыз Нурия Диганшевна Алиева бүген үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы ала. Аны бу гүзәл бәйрәме белән котлап, якыннары йөрәк төрләреннән ургылып чыккан иң якты хисләрен җиткерәселәре килә. Тормыш иптәше Рафат Шамильевич, улы Руслан, килене Зөлфия, оныклары Марсель, Салават һәм Әлфинә, кодагысы Фирүзә Абдрәүфовна үз хатларында мондый сүзләр язганнар. Хөрмәтле кешем, кадерле хатыным, син туган көн бик күңелле булган, табигатьтә калган тынычлап. Туган көнгә күркәм теләкләрне юллыйм әле сиңа кушучылар. Сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын юллыйбыз. Якты алтаңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәр чак яктыртсын, балкытып торсын. Ярый әле син бар җаным, изге кешем, кадерлем, бергә гомер кичеп яшик, яктыртып йөрәк хисен. Тупланганнар еллар тәҗрибәсе, сырлар булып синең йөзеңә. Озын гомер, сәламәтлек насыйп итсен Ходай үзеңә. Әниебез, әбекәем, балаларым диеп өзелеп тордым. Кимхур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтрәк әни, синең әйткән һәрбер сүзләрең. Авыр дими, җиңел дими генә, сабыр итеп яши белгәнсең. Һәрберебезнең күңеленә ярый торган ачкычларны таба белгәнсең. Күңел яраланса, әни сизә, күрә, ярдәмгә ашыга. Балаларын кадерләп сөеп, җылы кочагына алганда, һәрберебезнең күңеле үтәли тойган төпле киңәшләре белән тәрбияләп, тормыш итәрлек хәер фатиха биргән ул әни йөрәге. Йомшак, аңлаучан күңелең, олы йөрәгең безгә күрсәткән изгелекләрең өчен мең рәхмәтләр яусын әнкәй. Алларыңа килеп баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп, сау сәламәт яшә, әниебез. Менә синең юбилеең җитте, әнкәй, газиз әбекәй. Җыелыштык синең яныңа, рәхмәт әйтеп, барсы өчен баш иябез синең алдыңда. Сиңа булган олы рәхмәтләрне сүзләр генә җитми сөйләргә. Кечкенәдән синнән без өйрәндек яшәр өчен хезмәт сөяргә. Саулык, шатлык сине ташламасын, кайгы борчу капка кытмасын. Аллаһы сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Худагыем, теләкләрнең кайсын теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күген, без калабыз шушы теләктә. Картаям диеп уфтанма, Кодагый, кайгыртма артык. Сине урап узмас әле бәхетле картлык. Байлык, бәхет дигәннәргә ышанма артык. Бу дөньяда иң зур байлык бәхетле картлык. Узсын еллар, артта калсын юллар, тик яшь булып калсын йөрәкләр. Сәламәтлек, бәхет юлдаш булсын, кабул булсын шушы теләкләр. Хөрмәтле Нурия Диганшевна, тормыш иптәшегез, бала аныкларыгыз һәм кодагыегызның теләкләренә без дә кушылабыз. Һәм махсус сезгә дип Зарина Телидзе башкаруындагы рус телендә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало, Бог храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало, Бог храни тебя. Мама, чему ты родная,
улыбнешься на удачу, значит сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои, я, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги, Бог храни тебя. Как люблю твои, я, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги, ах, Бог храни тебя. Мама, мамочка, родная моя, ты родная, нежная моя. Мама, чему ты да, и неповторимая моя. Родная, нежная моя. Мама, мама, чему ты да, и неповторимая моя. Бог храни тебя, моя мама. Кадерле апаларым, Нурия Диганшевна Алиеваны матур 60 яшьлек юбилее белән Новоспасск бистәсеннән сеңлесе Рушания Диганшевна, тормыш иптәше Рустам Касымович, балалары Эльвира, тормыш иптәше Равил, балалары белән һәм уллары Радмир ихластан котлыйлар. Кадерле, яраткан апабыз, Аллаһ Тәгалә алдагы елларда да сиңа, тормыш иптәшең Рафат абый белән кайгы-хәсрәт күрми, бала оныкларың, туганнарың хөрмәтен тыйып, дусларыгызның барлыгын белеп, яшәп туймаслык бәхетле, озын гомер кичерергә насыйп итсен. Бел, безнең өчен син олы хөрмәткә һәм кыйммәткә ия кеше. Син беләсең, тормышның төрле чагында да мин гел сиңа гына мөрәҗәгать итәм. Әле ярый син бар дим минем гомеремдә. Юбилеең котлы булсын, 100 яшькә кадәр бәхеткә төренеп яшә. Аккан суга тиңдер гомер, ага да ага икән. Бер көн килеп, 60 яшьтә ишекне кага икән. Бәхет, шатлык насыйп булсын, сау-сәламәт гомер итегез. Ул һәм оныкларыгыздан игелек күреп, аз дигәндә 100гә җитегез. Фәрештәнең амин дигән чагы туры килсен шушы теләккә. Кадер-хөрмәттә, рәхәттә яшә, без калабыз шушы теләктә. Бүген синең юбилеең туганыбыз. Күркәмнәрдән күркәм бер мәлең. Язмышларын сезгә бүләк итсен, бу дөньяның барлык саф ямен. Кул яулыкны тузмы диләр, очлары туза икән. Яшь гомерне узмы диләр, яшь гомер уза икән. Гомер уза диеп моңайма син, көч-куәтең ташып торганда. Тормыш матур, кем өчендер яшәп, син кемгәдер кирәк булганда. Котлы булсын синең юбилеең, бирсен Ходай саулык кырыштай. Якыннарың белән бергәләшеп, узак яшә нурлы кояштай. Хөрмәтле Нурия Диганшевна, Новоспасск бистәсеннән сеңелегез Рушания Диганшевна гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз. Алар сайлаган махсус җырны сезгә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Какая ночка темная, какие звезды яркие, какая неуемная моя любовь к тебе. Ты думаешь, никчемная и, может быть, не жаркая,
колено преклоненная, я девочка в себе, а я теряю голову от любви с молоду. Я такой любви к тебе, боюсь даже дышать. Увидеть я тебя хочу, да по любому поводу. Чуть-чуточку и рядышком с тобою постоять. А звезд на небе не сочесть, такая сегодня ноченька, такая вот, как я ждала. Я верила, придет, а ты не знаешь, что ведь честь девчонки не подмочена, тобою озабочена. Тебя девчонка ждет, и я теряю голову от любви с молоду. Я такой любви к тебе, боюсь даже дышать. Увидеть я тебя хочу, да по любому поводу. Чуть-чуточку и рядышком с тобою постоять. И я теряю голову от любви с молоду. Я такой любви к тебе, боюсь даже дышать. Увидеть я тебя хочу, да по любому поводу. Чуть-чуточку и рядышком с тобою постоять. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.